Инде все-таки преемник, преемник булсын дип инде. Нихәтле әйткәнем бар, мин әйтәм. Сара апаң шикелле, мин әйтәм. Татарча бул, татар халкы белән бергә бул. Татарча яз дип инде. Дүртенче елны язылган бер җырларны, сүзләрне Сара апаның пианино өстендә 3 сәгать текелди иде. Шундый бер шигырь бар иде. Шуны да бирдем. Обещал миңа концертта уйнарга да, җырлатырга да әзерлибез. Менә, надеюсь, пожалуйста, Сара апаңны онытма. Әлбәттә. Сара апа безнең По ее өчен традиции она восприняла традиции самые настоящие, самые нужные, понимаешь? И сегодняшний день особенно актуальны, особенно нужны, потому что человек вырос, Петербург-то сохранил свой родной язык, это большой плюс, понимаете, бик зур эш бу. И вот я надеюсь на тебя, пожалуйста. Әйтеп китәсем килә, Сара Садыкова ул бик кадерле шәхес безнең өчен. Ул Салих Сәйдәшевнең традицияләрен дәвам иткән һәм ул безнең өчен ориентир булып тора һәм үрнәк булып тора. Мәскәү консерваториясен бетергән. Әлбәттә, Мәскәү консерваториясен бетергән, ул зур белемле композитор, җырчы булган һәм ул безнең өчен бик кадерле шәхес. Рәхмәт. Аның үсеп беткәненә хәтле менә шуны, аны күрдем, аны наблюдала, за ним следила. И да, пожалуйста, будь доступным и будь простым. Он такой и есть. Әллә кая китмә, ярый, Аминь. Монда гына бул. Это точно не про Ильяса. Спасибо, рәхмәт бик зур.